Hürmetli Maya gazetesini okuyucular. Mene bugün de men Maya gazetesinin şirattағы sanın alırga келдім de Qabat Maya gazetesi turunda özümнің fikrimni әйтергә булдым. Maya gazetesi белән танышлык безнең инде безнең гаилә 1975 елдан бара безне. Мин үзем Әгер авылы кызы буларак, бу Maya gazetesi безнең тормышыбызда бик зур урын алды дияргә мин. Хәзер инде бүгенге көндә инде 80 яшымны тутырып килгәндә дә мин инде һаман да Maya gazetesен укуымны, язылуымны дәвам итәм. Хәтта менә шундый инде минем менә шундый альбомым бар. Мин шунда Maya gazetesендә басылган, башка газеталарда да басылган, Ватаным Татарстан мәсьәләсендә мәкаләләрне дә җыйнап барам һәм кайберләрен инде сезгә дә күрсәтергә телим. Менә бүгенге газетаны алгачтын мин уртадагы битне ачам. Ни өчен? Чөнки минем дә менә шушы уртадагы биткә эләгәсем килә үземнең. Менә ниндидер бер монда яхшы эшем белән. Чөнки монда уртадагы бу моторлык, бу инде мотор кешеләр турында мәкаләләр. Менә сез бүген бу нидә интервьюда күрәсез. Беренчеләрдән булып Maya gazetesinin бүгенге санын күрәсез. Күрәсезме? Нинди мәртәбәле мотор газета. Яшенә килгәндә инде ул өлкән яшьтәге газета, өлкәннәр беләләр. 90ннан өстә инде безнең Maya gazetesi. Әмма әйдәгез бүгенге көнгә кайтып, менә Maya gazetesендә бу минем реклама түгел. Минем чын күңелдән әйтәсе рәхмәт сүзләрем. Чөнки менә минем үзем дә язгалыйм, ләкин безнең эшләребезне дә күргән журналистлар, алар безнең мин икенче тосқа да әгъза булып торам, Азнакайның икенче тосында, һәм безнең эшләгән эшләребезне вакытында мотор итеп язып баралар. Бу бит безгә генә кагылмый. Әмма мин монда басканмын икән, мин инде безнең турыда, минем авылым турында, минем дусларым турында, минем туганнарым турында нинди хәбәрләр булган, мин аларны җыйнап барам. Менә берничәсе. Солдат кайткан авылга, бу безнең авыл җегете. Бу инде күптәнге хатирәләр, ул да бастырылган. Күңелләрдә җилкендерде тары җире, киндер җире. Бу инде менә шушы икенче тосқа йөрүче хөрмәтле ветераннарның матур бер бәйгесе. Ул да бик матур итеп урын алган Maya gazetesында. Бит тормышта һәр вакытта да бәйрәм генә булмый. Быел, әгәр сөйли китсәм, быел минем беренче тапкыр үлем белән очрашуыма 70 ел тулды. 70. 1954 елда Әгер авылында ул вакытта Тегермән буасы дип атала иде. Шул Тегермән буасы менә шушы ноябрь аенда 54 ел, миңа 9 яшь. Мин шунда кыш инде боз каплаган иде инде елга буаны. Шуып барып, өстемдә пәрдә, аягымда итек, шуып киттем дә боз астына төшеп тә киттем. Боз ватылып, мин шушы нигә буада батып, менә шуннан исән калды, Аллага шөкер. Менә мин шул турыда мин яшәргә тырышам дигән менә бер мәкаләм бар. Бу Алсугазда капыла дигән. Менә рәхмәтле мин. Бу бит кемгәдер ничектер ярдәм итә мондый әйберләр. Менә миңа хәзер 80 яшь дип әйтик, менә беренче тапкыр үлем белән очрашу, менә шушы 70 ел. Мин хәзер аны башкаларга да менә 60 яшь, 70 яшь тулганны түгел, үзегезнең бәхетле минутларыгыз турында язсагыз Maya gazetesында, сезнең дә мәкаләләрегез урын алачак. Чөнки Maya gazetesi ул шуның кадәр төрле, алар бөтен темага да яза беләләр.
Үткәннең, белгәннең киләчәге матур. Әгер турында менә монда җитәкчеләрнең рәсемнәре. Үткәннең, белгәннең киләчәге матур. Менә күңел сөенә, беләсезме? Шундый киң куллы, киң кылачлы газетаны мин бер генә дә язылыгыз дип үгетләмим. Аңа минем хакым да юк. Ләкин мин аны әйткәнемчә 1975 елда мин инде беренче менә шушы мәкалә белән чыкканмын икән, мин шушы традицияны дәвам итәм. Әгәр инде язылырга телисез икән, бу бит ничектер күңел халәте. Мин дә сезгә дә тәкъдим итәм. Балаларыбызга, аныкларыбызга шушы газета укымый безнең балаларыбыз дибез, аныкларыбыз дибез. Сез аны күрсәтегез. Карагыз, күрше Сәгыйдулла абзыйның шигыре менә монда урнашкан. Карагыз, менә бу күрше эшмәкәрнең эшен мактап язганнар. Балаларны бит газета укырга да, нигәдә ниндидер бер этәргеч кирәк. Менә мин телевизор карадым, телевизорда күрсәттеләр. Россия буенча үткәргәннәр, сорау алганнар. 72% Россия халкының, Россия бу Татарстан гына түгел, Россия халкының 72% бүгенге көндә дә газета укый икән. Әйдәгез, безнең 99-га рәхмәт. Менә дулкынлануымнан башында әйтеп тә өлгерә алмаганмындыр. Әйдәгез, бу язмаларны без менә шушы папкага салып куйыйк әле, Насыйп булса, башка укучылар белән дә, маякны укучылар белән дә бәлки укучылар конференциясе үткәрербез. Бик рәхәтләнеп мин дә килер идем.